الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد biz bugün urazanın bir maqsadın söylep kitirbiz. Ул hikmetin maqsadını yine biz kıskaça gına bir dersimizde yine iskede düşürgenik. Ama de lakin bugün biz deliller kitirip azrak tirenrek söyleşip kitirbiz. Yara. Urazа tutunun bizning indi tüp maqsаты ул сөйләшкәник ашау ишедән генә тыелу түгел, Аллаһка якынайту, тақвалыкка илтү дидек. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля Бакара сүрәсенең 183-нче аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун" ди. Ey iman kitirүчеләр, сезгә хәтлек булган кавымнарга хәтлек ураза туту фарыз булган кебек, сезгә дә фарыз кылынды ди. Бәлки сез тақвалылардан булырсыз ди. Менә бу бәлки сез тақвалылардан булырсыз дигән сүз Аллаһ Тааляның ул инде ураза тутуның төп мақсатын ассызыклый, ягъни тақвалык. Чөнки ураза тоткан вакытта кеше күңелен Раббысы белән бәйли. Ул аны күрмәсә дә, яхшы. Ул аны күрмәсә дә, мине Раббым Аллаһ Тааля күреп тора дип, аннан куркып, ул ашау ишүдән тыела һәм тагын да әле тақвалырак Аллаһтан куркучылар тыела әле буш сүз сөйләүдән дә, сүгенү сүзләреннән дә, гайбәт сөйләүдән дә, кеше тикшерүдән дә, кеше белән талашудан да, алдалышудан да. Чөнки ул белә, әгәр дә шушындый сүз белән кылына торган гынаһларга килсә, аның уразасына зыян килә. Һәм нишли ураза тотканы өмет итә Аллаһның әҗр савабын. Менә шушы ураза тотып, Аллаһ Тааля миңа бик күп әҗрләр бирә дип, һәм сәламәтлегемне дә яхшырта, ахират көнендә дә шушы әҗрләрне күреп, шушы әҗр хисабына, сәбәбенә, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, мин җәннәткә керәчәкмен дип. Менә шушы ураза тоту нишли шушы тақвалыгын үстерә. Һәм галимнәр әйтә, менә бу тақвалыкның иң зур үстерә торган тақвалыкны иң көчле ныгыта торган сәбәпләрнең берсе ураза ди. Чөнки Аллаһны күрмәсәң дә, ул күрә дип, ашау ишүдән тыеласың, башка төрле гынаһлардан тыеласың һәм өмет итәсең, шушы тыелу аркасында Аллаһ Тааля сиңа әҗр саваплар бирер дип. Чөнки ураза сәбәпле син тыеласың, ул сине тыйдыра бар төрле гынаһлардан да. Шуңа күрә менә бу ураза ди иң зур тақвалыкка илтә торган сәбәпләрнең берсе ди. Һәм шушы ураза тоткан вакытта кеше күбрәк тырыша изгелекләр кылырга, Куръан укырга, фақир мискиннәргә ярдәм итәргә, авыз ачтырырга, садақалар бирергә, шушы таравих намазлары, төнге намазлар укырга, һәм менә бу тагын да тақвалыгын аның үстерә, тагын да инде көчлеләтә. Һәм менә ул тақвалык дидек. Хәзер тақвалыкның нәрсә ул? Аның терминологиясын алып китербез инде. Һәм аңа карата тагын бер уразаның бер хикмәте бар. Шушы тақвалык белән бәйле инде. Менә ураза тотканда кешенең калбендә, күңелендә фақир мискиннәргә карата мәрхәмәтлелек, рахимлелек пәйда була. Чөнки ул белә, менә ашау ишү нинди кадерле нигъмәт икәнен, һәм ашау ишү булмаса нинди авыр югалту икәнен. Һәм белә, менә бит мохтаҗ кешеләр дә бар, аларның да ашыйсы килә, әмма ләкин алар менә син шикелле тәмне ашый алмый дип, менә әзрәк кенә шушындый авыр хәлдә яшәүчеләргә
аның калбендә пәйда була шундый мәрхәмәтлелек, рәхимлелек, мехрибанлык. Һәм шуның белән менә шушы хис туеп, аның ярдәм итәсе килә башлый шушындый мохтаҗ кешеләргә. Тақвалык инде ул нәрсә? Менә шушы Аллаһ ризалыгы өчен бер-береңә ярдәм итү, яшәү. Һәм галимнәр инде тақвалыкны аны төрлечә бәян кылдылар, төрлечә тәфсир китерделәр. Кемдәдер әйтте, тақвалык ул Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсыну һәм ул тыйган гөнаһларыннан инде тыелу ди. Бер төркем галимнәр әйттеләр, Аллаһ Тәгалә белән Аллаһ Тәгаләнең газабыннан киртә ул тақвалык диде. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең газабыннан саклый торган киртә ул тақвалык. Аллаһның җәзасына ирешмәскә, җәһәннәмгә кирмәскә шундый бер киртә булып тора тақвалык. Һәм галимнәр әйтте, тақвалык ул Аллаһ Тәгаләдән курку һәм аның әҗр-савабын өмет итү диделәр. Һәм шулай ук әйттеләр, тақвалык бары тик Аллаһтан курку ди. Кеше Аллаһ Тәгаләдән курка икән инде, ул нишли башлый? Гөнаһлардан, явыз гамәлләрдән кылына башлый. Һәм менә Умар Хасан аль-Басри менә шулай ук тақвалыкны тәфсир кылганда ул әйтә: "Муттакуна иттaqu ма хуррима алейхим ва адду ма ифтарада алейхим." Тақвалы кешеләрдә, аларда Аллаһка харам кылган харамнардан ерак булучылар һәм аларның өстенә фарыз йөкләгән фарызны үтәүчеләрдә. Без беләбез инде, менә безгә Аллаһ Тәгалә фарыз кылган 5 вакыт намаз укырга, Рамазан аенда ураза тотарга, мөмкинчелеге нисап тулып инде 1 ел вакыт үтсә, закат бирергә, сәламәтлек акчабыз булса, хаҗ кылырга, кеше шушыларны үти икән. Һәм инде Аллаһ тыйган инде гөнаһлардан тыйыла икән, зина кылмый, хәмер эчми, харам ашамый, кеше өлешенә керми, zulmлык кылмый, шушыларны үтәп яши икән, димәк бу тақвалы кеше була инде. Әгәр дә инде шушы Аллаһ Тәгалә фарыз кылган гамәлләрне менә без әле санап киткән гамәлләрне эшләми икән, димәк бу тақва кеше булмый. Һәм шулай ук Ибн Мас'уд әйтә, Аллаһ Тәгаләнең Али Имран сүрәсенең 102-нче аятын тәфсир кылып, "Иттақуллаһ хакка туқати", хакыйкый курку белән Аллаһтан куркыгыз ди. Һәм Ибн Мас'уд шушы аятны бәян кылып әйтә: "Ан ютаа фала юса ва юзкар фала юнса ва ан юшкара фала юкфар" ди. Тақвалык ди шушы аятка инде бәян кылып әйтә, ул Аллаһка итагать итү ди, без санап киткән менә бу фарыз гамәлләрне үтәү һәм гөнаһлы гамәлләр кылмау ди. Аны онытмыйча һәр даим Аллаһны зикр итеп тору ди, һәм бар биргәне шөкер итеп рәхмәтсез булмау ди. Менә бу була тақвалык инде. Һәм галимнәр күп вакытта әйтә, иң тулы терминология ди тақвалыкның инде ул Талиq бин Хабиб тақвалыкны аңлатып, тәфсир кылып киткән галимнәр гадәттә шушыны күп вакытта китерәләр. Нәрсә ул тақвалык дигәндә? Тақва ан та'мала би та'атиллаһ аля нури миналлаһ тарҗу савабаллаһ ва ан тутрaka маъсията аля нури миналлаһ тахафа иқабаллаһ ди. Тақвалык ул ди Аллаһтан савап, әҗр савап өмет итеп ди, аңа итагать итү, буйсыну ди, һәм шулай ук Аллаһ Тәгаләдән куркып ди, аның газабыннан, җәзасыннан ди, гөнаһлы гамәлләрне эшләүдән ерак булу ди. Менә бу тақвалык. Менә бүгенге көндә дә бит инде җәмгыятьтә бик күп бузыклыклар, шулай бит. Алдакчылар күп, аферистлар күп, ришвәт бирүчеләр күп, zulmлык кылучылар күп, һәм башка төрле талаучылар, әшәкеләр, гомумән бик күп бүгенге көндә, зина күп, риба күп. Санап бетергесез, без уйга да китерә алмаган гөнаһлар кылалар бүгенге көндә, шулай бит. Хәтта кайбер дин тотучылар да кайбер әшәке генә гамәлләр кылып җибәрәләр.
Менә моның сәбәбе ни өчен җәмгыятьтә шунхатлык бозыклык арта? Кешедә тақвалык булмаган аркасында. Аллаһтан курку юк. Әгәр дә кеше Аллаһтан куркучан булса, ул куркыр иде кешене алдаларга. Ул куркыр иде кешегә ришвәт бирергә. Ул куркыр иде кешене җәберләргә. Ул куркыр иде кешене нахакка рәнҗетүгә. Ул куркыр иде сүгенергә, начар сүзләр әйтергә. Менә шушы Аллаһтан курку булмаганга, Аллаһы Тәгалә җәза бирә дип уйламаганга күрә, кеше нишли, менә шушындый явызлыклар кыла. Менә бүгенге көндә бигрәк тә җәмгыять төзәлсен өчен, яхшы якка үзгәрсен өчен, безгә менә шушындый Аллаһтан куркучы, тақвалы кешеләр кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Муслим җыентыгында килә торган Sahih hadiste inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum de. Allah Teala de dürüstlükte de birigizning de yüz kıyafetine qaramıydı. Hem baylığına da qaramıydı. Amma lakin ul qarıydı sizning selamet mina bu qalbingizga hem sizning qilgan amallarigizga de. Кайбер кеше бит инде бик матур булмаска да мөмкин, шулай бит. Кешеләр арасында әйтергә мөмкиннәр. Әзрәк кенә инде теге ямсызрак, кыяфәтсезрәк дип инде. Бүтән кешедә бит инде матур чибәр булып бетәлми, шулай бит. Бүтән кешедә бай булып бетәлми. Кемдер инде әзрәк кенә теге өчен ушка ялгап яшәүчеләр дә бар инде, фақир кешеләр дә бар инде. Һәм кеше уйларга мөмкин, әгәр дә ул кеше ямсыз икән, яки фақир икән, моны Аллаһы Тәгалә яратмый дип. Бу ялгыш фикер. Чөнки бу хадискә каршы килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, Аллаһ та карамый ди, сезнең төс кыяфәтегезгә дә, байлыгызга да. Кеше ямсыз булырга мөмкин, әмма ләкин ул тақва, Аллаһтан куркучан, биш вакыт намазын вакытында үтәүче, уразалар тотучы, калганнарга ярдәм итүче, күнчелек булмаган, кешеләргә начар сүз әйтми торма. Бу кеше хәерлерәк. Кемнән? Бай, матур, әмма ләкин ул Аллаһтан курыкмыйча, кешеләрне рәнҗетүче, анда ришвәт бирүче, алдалаучы, zulm кылучы кешегә караганда, менә бу ямсыз фақир кеше, әмма ләкин тақва. Ул Аллаһ каршында өстенрәк, хәерлерәк булырга мөмкин. Һәм тақвалыкның бик күп файдалары бар. Аларны менә әйтеп китербез. Иң беренчесе файдалы тақва кеше файдалы гыйлемгә хасил булачак. Ягъни Аллаһ Тәгалә гыйлем бирәчәк. Бакара сүрәсе 282 аятында әйтә: "Ваттақуллаһа юаллимукумуллаһ" ди. Тақва булсагыз ди, Аллаһ Тәгалә сезне дә өйрәтәчәк, гыйлем бирәчәк ди. Менә бүгенге көндә дә бит кеше укый, әмма ләкин укып галим дәрәҗәсенә, гыйлем иясенә ирешә алмый. Ни өчен? Чөнки тақвалык юк. Тақвалык ул Аллаһтан куркуга, Аллаһның әмерләрен үтәүгә һәм гөнаһлардан тыелырга өйрәтергә тиеш. Гыйлем ала, әмма ләкин инде ул изгелек кылыр адам тулмый икән, гөнаһлар да кылуны калдырмый икән, димәк бу файдалы гыйлем түгел. Һәм икенче файдасы тақвалыкның ул безнең проблемаларны җиңәргә һәм малыбызны арттырырга бер сәбәп. Аллаһ Тәгалә Талак сүрәсенең 2 һәм 3 аятларында әйтә: "Ва ма яттақиллаһ ядж'ал лаху махраҗа ва ярзуху мин хайсу ла яхтасиб". Кем Аллаһтан курыкса ди, Аллаһ Тәгалә нинди генә проблема булмасын, шушы проблеманы шишергә чыгу юлын бирәчәк ди. Һәм көтмәгән җирдән дә, уйламаган җирдән дә ризык бирәчәк ди. Әгәр дә без белән байлыгыбызның, малыбызның артуын телибез икән, һәм төрле мәшәкатьтә, бәла-каза килгәндә шушы проблеманы шишүен теләсәк, безгә Аллаһтан куркучы, тақвалы бәндә булырга кирәк. Һәм тақвалык сәбәпле Аллаһның мәхәббәтенә һәм Аллаһның гөнаһларını гафу итүебезгә һәм бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешүгә бер
сәбәп була. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инналлаһ юхиббул муттақин" ди. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә тақвалы бәндәләрне, Аллаһтан куркучы бәндәләрне ярата ди. Ва аламу анналлаһ ма'ал муттақин. Белегез ди, дөреслектә Аллаһ Тәгалә тақва, Аллаһтан куркучы бәндәләр белән ди. Менә бу Аллаһ ярату тақвалы бәндәләр белән дигән сүз, ягъни Аллаһ Тәгалә һәр вакытта да шушы кешеләрне яклыячак, саклыячак һәм дуаларына, теләкләренә ирешергә ярдәм итәчәк. Һәм ваттақуллаһ инналлаһ гафурур рахим. Аллаһтан куркыгыз, дөреслектә Аллаһ Тәгалә тақвалы бәндәләргә рахимле һәм гафу итүче ди. Ваттақуллаһ лааллакум туфлихун. Аллаһтан куркыгыз ди, тақва булыгыз ди, бәлки сез ди уңышка ирешерсез ди. Һәм төп нәрсә тақвалыкның җимеше ул җәннәткә кертәчәк. Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгалә Калам сүрәсенең 34-нче аятында әйтә: "Инна лил муттақина инда раббихим җаннатин наим." Дөреслектә ди киң нигъмәтле җәннәтләр ди кемнәргә генә ди? Шушындый Аллаһтан куркучы тақвалы бәндәләргә генә ди. Һәм нәрсә ди? Иннал муттақина фи җаннатин ва нахр ди. Һәм дөреслектә ди Аллаһтан куркучыларга гына ди асларыннан елгалар агып торучы матур бакчалар әзерләнгән җәннәт булачак ди. Менә бу инде безнең булды тақвалыкның файдалары һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә һәр барчабызга да Аллаһтан курыккан, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәгән тақвалы бәндәләр булып, бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышларга ирешеп, ике дөньяның да бәхетен татып, һәм ахыр чиктә инде Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, Фирдәүс җәннәтләренә кереп, бу дөньяда да инде матур, яхшы тормышларда яшәргә насыйп әйләсен. Һәм менә бу ураза тотуыбыз да шушы тақвалыкка безне ирештерсен. Аллаһтан тагын да куркучырак, тагын да изгелекләр кылучы, тагын да өммәткә файда китерүче кешеләрдән булырга насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.